Хәзер сезнең игътибарыгызга чираттагы сәхифәбезне тәкъдим итәбез. Бүген актуаль әңгәмәне хезмәттәшебез Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Икмәк булса, җырда була дип яшәгән чырлар артта калган кебек тоелса да, адәм баласы өчен тамак туйдыру проблемасы бүген дә үз көчендә кала бирә. Итсет бәяләре югарыга сикермәсен өчен аяк терәп кышлатырлык терлек азыгы кирәклеген авылда туып үсмәгән кешеләр дә шамалыйдыр. Бу хакта сөйләшү өчен без бүген студиягә Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Наил улы Гариповны чакырдык. Хәерле көн, Ленар әфәнде. Хәерле көннәр. Быел Аллага шөкер, дымыда җылысыда җитәрлек шикелле җәйнең. Бу безнең бөтен Татарстанга хас һава торышымы, әллә төрле җирдә төрлечәме? Юк, бөтен Татарстаныбызда бер тигез булмаса да, тиешенчә бөтен җирдә уңдырышлы яңгырлар яуды. Тиешенчә бер еллык үсемлекләрдә, күп еллык үсемлекләрдә яхшы гына үсеп киләләр бәйенкендә. Беренче укусын дип әйтәбез инде без бәйенкендә беренче укусны күп еллык үләннәрнекен алып бетерделәр практически бөтен районнар. Менә берничә районыбыз уже бер еллык үләннәрдә катнашу үләннәр белән шөгыльләнәләр. Һәрбер азыкның на самом деле менә үз вакытында җыештырып алып, үз вакытында салу мөмкинчелеге булса, шул вакытта азыкның матдәсе дә, файдасы да, яхшы итеп саклануы да тиешенчә булачак. Менә Аллаһ Тәгалә бөтенебезгә, бөтен районнарга дип әйтәбез, бер төрле һава торышы биргән шикелле, ләкин бер районнар бар, ярты норманы үтәгәннәр, мәсәлән, республика буенча мин караган шундый. Кайбер районнар аның яртысын гына эшләгәннәр. Нәрсәдә бу? Кешенең үзеннән торамы, әллә техникага бәйлеме ул нәрсәгә? Бу кешенең үзеннән организованностьтан тора инде. Менә дөрес әйтәсез, сез теге төрле районнарда төрле показательләр бар инде. Менә безнең бүгенге көндә тәҗрибә иттереп әйтәсем килә инде. Бүгенге көндә республикабызда 1 миллион 850 мең тонна синаж әзерләнгән, 400 мең тонна печән әзерләнгән. Үзебезгә зур максат иттереп куябыз инде. Без бүгенге көндә 4 миллион синаж әзерләргә, 3 миллион силус кукурuz силусы и 450 мең тонна печән әзерләргә дип максат куябыз. Без беренче 1000 еллык, күп еллык үләннәр белән уже печәнне практически җыеп бетердек беренче укусыннан. Синажны менә беренче укусын җыштырып алып, уже күп мәдрәлешен тупланды. Менә бер еллык үләннәрне, катнашу үләннәрне җыйганнан соң, безнең әле тагын икенче укус алырга мөмкинчелегебез бар. Шуңа күрә яңгырлар да булса, менә еллык көннәрдә булса, Алла бирсә, Алла теләсә, икенче укусында җыштырып алып, салырга мөмкинчелек булачак. Районнарыбызга килгәндә дә төрле районнарыбыз төрлечә эшли. Менә тәҗрибә иттереп яхшы эшләгән районнарны беренчесе әйтеп китәсем килә. Менә бик әйбәт күләмдә азык-төлекне салдылар Бөгелмә районында. Менә анда Эконива дигән хуҗалык инде безнең бәйенкендә 22 мең азык бәйрәмләгән центнеров кормовых единиц дип әйтәбез инде әзерләгән уже. Минзәлә районында күп зур инвесторлар, менә Камбузский бикон зур районыбызны биләп тора, аның зур күләмдә азык әзерләнгән бәйенкесе көндә. Шушындый районнарыбыз менә зур 17-шәр, 18-әр бәйенкендә азык бәйрәмлеге әзерләгән. Тиешенчә үзенә җитеп бетмәгән районнарыбыз бәйенкендә менә Зеленодоль районында, Әлки, Алексеевский районнарында аларның бәйенкендә 7 центнеров кормовых единиц дип әйтәбез инде, аның азыгы әзерләнгән. Моның хайван башы да күп. Азыкны әзерләүдә ысуллары әзрәк аксабрак килә. Шуңа күрә без аларга тоже басым ясап әйтәбез инде. Күп еллык үтәлгән дип әйтәбез, аларны үз вакытында салырга кирәк. Аның файдасы да, матдәсе дә дөрес итеп салына һәр вакытта да. Озакка калдырсаң, саламга әйләнә, печәнгә әйләнә, шул вакытта аның сыйфаты югала, аның салгачтан да, ашаткан да уже мөмкинчелеге тулышынча булсын өчен теге микро-макро элементларны сатып алырга кирәк була, аксым өлешендә сатып алырга кирәк була. Шуңа күрә җитештерелгән продукцияның себестоимосты бик кибан булачак. Ленар әфәнде, менә былтыргы шикелле азык дефициты булганда маллар саны кимүгә китерде бит инде ул халыкта да, хуҗалыкларда дигәндәй, менә аның күп булуы киресенчә баш санын арттыруга китерәчәкме, әллә шуны саклап калуына җитәме? Юк, без бүгенге үзебезгә максат иттереп куябыз. Менә мин әйтеп киттем бит инде саннарны. Бу безнең 1 ел ярымлык запас дип әйтәбез инде без үзебезгә максат иттереп куйдык, потому что менә бу быелгысы еллар 2010 еллар безгә зур дәрес иттереп булды инде бу. Безнең районнарыбызга, төрле өлкәләргә, төрле Россиябызның төрле өлкәләренә чыгып, азык әзерләргә туры килде. Менә Саба районына гына килгәндә 21 елга без аларның хәрефләр, цифрларын карап утырган идек. 550 миллионга якын азык сатып алынган. Азнакай районына менә без район җитәкчесе белән сөйләшеп торганда да 100-120 миллионның азык сатып алынды дип алып бардылар, цифрларын да күрсәтәләр, кармаларын да күрсәтәләр. Бүгенге көндә
Аны бит алып кайтырга логистика деген әйбер дә бар. Аның бит юлда күп мәлешен юлга калдырасың. Бunda үзебездә мөмкинчелек булганда, үзебез җиребез уңдырышлы. Быелгысы елда Аллаһ Тәгалә без шундый яңгырында бирде, елысында бирде, үз вакытында салып, үз вакытында әзерләп куйганда, шунардан да әйбәте, шунардан да яхшысы юк. Һәм продукцияда үз кыйммәте без көткәнчә булачак инде. Себестоимость дигән эшләр. Тагын бер мәсьәлә бар. Менә бу без бит инде соңгы вакытларда өйрәндек, читтән кергән техника белән эшләргә җайлы дип, күбрәк нәтиҗә бирә дип. Менә бу чит илләрдән кертү тукталу бу мәсьәләне дә проблемалар китереп тудырмадымы? Орталык менә шуның белән аңлатылмыймы? Ул яктан әзрәк кымаучалылык бирде, потому что теге границалар ябып куелу сәбәпле запасной частьләре, төрле детальләре сыңрак кайтты. Ну, анарга да карамастан, кем үз вакытында әзерләгән, үз вакытында кайгыртуына караган, зрәген әйтмиләр бит инде. Кезлектән әзерләп куярга кирәк, язлыкта эшли торган техниканы дип. Шуңа күрә кем үз вакытында дефектовканы дөрес ясаган, запчастларын сатып алган, ул компаниялар, ул хуҗалыклар, ул районнар алга чыгып киттеләр дә, ул вакытта үз эшләрендә бетереп киләләр. Шуңа күрә зур кымаучалык бирмәде, әзрәк тоткарлыклар бирде, ул теге кармау бурычный техниканы сыңга калу мөмкинчелеге бар. Но безнең быелгысы елда әзрәк Аллаһ Тәгалә без үз вакытын әзерләнергә дә мөмкинчелекне бирде. Сыңрабрак килде да без 2 атна ярымга кармауга әзрәк сыңрак керештек. Үз ише дә шулайрак булды аның. Яңгырлары күп булу сәбәпле бастуларга керәлмичә тордык. Шуңа күрә һәрбер ялкау кешегә дә мөмкинчелек бирде. Үз вакытында җае чыкты әзерләнергә дә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт ихлас җавапларыгыз өчен. Уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт үзегезгә дә. Сау булыгыз.